yaratan, dilek tatarsan, balpanların ışını yaratan. Tutu kirep, yeşil yeşrep yavgan, yandırların ışını yaratan. Ne bu, hemme bizge de tanış resim, Bәләкәй Тукайны сүрәтләнгән рәсем. Минем сүзем бу рәсем хакында түгел, ләкин ул шушы рәсемгә бәйле бик зур шәхес турында булачак. Безнең күбебез Муланнур Вахитовларны, Юсей Солтангалиевларны белә, аларның инде язмышлары турында әсәрләр укыганыбыз бар. Аларга мәсәлән инде Муланнур Вахитовка һәйкәл дә бар, зур һәйкәл. Ә менә күп кенә шәхесләр турында, мәсәлән, шушы ук безнең татар милләте өчен, татар халкы өчен күп көчен куйган, тәбе җанып киеп яшәгән, һәм әлбәттә инде язмышы да менә шушы халык мәнфәгатьләрен кайгыртып өзелгән дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Менә шундый шәхесләребез бар. Аларның күбесен инде без күбебез белеп тә бетермибез. Миңа калса, алар да игътибарга лайык, исемләре мәңгеләштерүгә лайык. Соңгы вакытларда әлбәттә яза башладык. Менә бу Татарстанның республикасының төзелүенә зур өлеш керткән шәхесләр турында да. Менә бу мин сөйләшәк шәхес, менә шушы рәсемдә сүрәтләнгән безнең мәшһүр шәхесебез. Ул безнең Исхак Казаков дигән зур шәхес. Кем ул Исхак Казаков дигәндә, аның турында инде әйтергә мөмкин, туган елларын, туган урыннарын. Ул 1876 елның 26 декабрендә Казанда туа. Һәм шушы Казанның 1897 елда шушы Казандагы мөгаллимнәр мәктәбен тәмамлый. Ә мөгаллимнәр мәктәбен инде без беләбез, ул бик күп зур шәхесләр биргән мәктәп. Анда безнең революционер Хөсәен Ямашевлар шушы мәктәптә укыган, Хади Атласилар шушында укыган, шулай ук бик күп башка шәхесләр укыган. Менә шушы мәктәпне инде Исхак Казаков та тәмамлаган 1897 елда, һәм аны тәмамлагач ул җибәрелә Нократ өлкәсенә, Вятка өлкәсенә, андагы Адабаш дигән авылга. Анда күпмедер укыткачтан ул Тәтештәге урыс татар мәктәбенә укытырга җибәрелә. Менә шушы урыс татар мәктәбендә укытканда инде ул анда килә хатыны Нәфисә белән. Алар хатыны Нәфисә кызларны укыта, Исхак Казаков укыта егетләрне, малайларны. Менә шул да менә мондый мәктәп була ул, атаклы мәктәп, агачтан салынган дигезе таш мәктәп була. Эскелеш инде агач мәктәп, һәм ул менә зур бина, озак еллар яшәгән, исән сакланган бина. Шушы мәктәптә укыта, менә шушы күп фәннәрдән, һәм ул менә монда тагын бер рәсем бар, физика дәресләре менә монда сүрәтләнгән, бу 100 еллык төшкән фото рәсем менә монда, монда күрсәткән менә балаларның утырган физика дәресләрен, һәм анда заманча дәресләр укыту була. Әлбәттә, ул вакытта инде революцион караш кешегә торган вакыт була. Бу мәктәпкә, бу тәтешкә дип әйтегендә Муланнур Вахитов та килә. Муланнур Вахитовның килүе ни сәбәпле? Шәкерт була ул вакытта Муланнур Вахитов Казанда укыган була. Ул менә шушы Исхак Казаковның туганы булып чыгалар. Бер туганнар, бер туган түгел, кайсы яктан туганнар? Әнисе ягыннан менә Исхак Казаковның әнисе ягыннан туганнар, аның туганның улы була Муланнур Вахитов. Менә монда тагын бер рәсем сүрәтләнгән. Менә бу бик зур рәсем. Монда шәкертләр утыра. Бу фотога шулай ук 100 еллар бар инде, 100 елдан артык вакыт бар, вакыт булган. Менә монда Гыйлем Камайның да рәсеме бар дип фаразлана. Һәм монда тагын бер генерал, безнең инде зур шәхес, Хади Маликов дигән генералның да балачагы сүрәтләнгән. Ул соңыннан Төркия яшь совет власы вакытында дип әйтегендә Төркиядә хәрби атташы булып эшли. Аларның истәлекләре бар. Безнең менә бу күренекле шәхесебез турында алар аны бик яратып искә алалар. Һәм аның тагы һәр вакыт гомер буе аңа рәхмәтле булалар. Гыйлем Камайны беләбез, зур бөек шәхес булып җитешә. Ул Казан университетының ректоры булган кеше заманында, Тәтеш районында туган шәхес. Ә инде менә әйтеп киттем, икенче зур шәхес ансы Хади Маликов була. Менә
біздің Мирас журналында біз енді мұнан 2 жылдан артық әлік бұл Исхақ Қазақов турында материал берген едік. Мына мынаның рәсімі бар. Архивтан бұл біздің Татарстан өзәк архивінен алынған материаллар. Мында аның мына хатыны Нәфизәгә язған хаты. Исхақ Қазақов енді ол мына шушы біздің әйткәнемше Татарстан түзілуінде, Татарстанны түзуде зур роль уйнаган кеше, әлбәттә, аларның бу эштә менә шушы Мулланнур Вахитов белән язмышлары бәйләнеп барган. Мулланнур Вахитовның ул урынбасары була. Мисәлмен, нәр менә шушы комитет була бит, шул комитетның җитәкчесе була мысан, менә Мулланнур Вахитов, аның урынбасары Исхак Казаков була. Ә инде аклар Ақшихлар Казанны басып алгач, менә шул вакытта 1918 елда Мулланнур Вахитовны хәләк итәләр инде. Мулланнур Вахитов хәләк була шушы Ақшихлар кулыннан. Менә шуннан соң аның урынында эшләп тора менә шушы Исхак Казаков 1-2 ай эшләп ала да, аннан соң инде ул менә шушы вакытта Мирсәйд Султанғалиевләр белән аралашып кала, Сталиннар, Лениннар белән аралаша. Ә инде менә шушы 18 елда Ленинның нияте була Татар Башкорт Республикасы, автономия республикасы төзү. Ләкин менә гражданнар сугышы башлангач, бу ният барып чыкмый. Күпмедер 2 елларга чигерелә. Инде менә күпмедер вакытлардан соң менә шушы 2020 елның 27 майында Ленин указга кул куя, менә шушы Татарстан Республикасы төзү турында. Ансын инде айрым төзү турында элек бирлештирип эшләргә уйлаган булалар Татар Башкортына. Әйне менә 2 елдан соң вазгыят үзгәрә дә, Башкортстанга айрым автономия, Татарстанга айрым автономия дип. Менә шул вакытта Ленин искә төшерә, Исхак Казаковны һәм аның үз яна чакыртып, менә шушы нине Татарстан Республикасының автономиясын төзүнең революцион комитеты була. Шушы комитетның 7 кеше була, шушы 7 кеше арасына Исхак Казаковны да кертә. Менә без әйтергә хокукыбыз бар, менә шушы Татарстанга, бүгенге без Татарстанга яшәүебездә, менә аның да бу зур шәхеснең өлеше бик зур булган. Аннан соң инде шулай ук менә шушы башка эшләрдә эшли, кайный бунда бу эшләр белән инде үзенең һәр килгәнчә тырыша. Аннан инде 19 елда ул генә менә шу тәтешнең шушы мәктәбенә кайтып эшли башлый. Шул вакытта ул әле тәтеш хакыйкаты дигән «Тетишская правда» дип аңларга кирәк. Шушындый газета чыгара, баш редактор була, уларның гарәп имлясында чыгара. Һәм шактый вакыт менә журналистика өлешенә дә зур өлеш кертә. Димәк, Тәтеш районындагы менә 100 ел матбуатның район газетасын чыга башлауына 100 ел дигәндә, менә аның башында шушы Исхак Казаков торган икәнен күрергә була. Аннан соң инде менә еллар үтә, ләкин менә шушы аның пенсия яшенә дә җитә, пенсия яшенә җитсә дә, ул пенсиядән соң да үзенең әле ничә ел эшли, хезмәт куя, шушы Татарстан өчен, Татарстан халкы өчен аның мәнфәгатен кайгыртып зур эшләр эшли. Заманында революция хәтле менә шушы мөгаллимнәр мәктәбен укып чыккан чорлардан дип аларга кирәк. Ул әдәбиятка кирә зур эш керткән кеше, аның 2 комедиясе билгеле мәгълүм бүген көндә. Замана туе дигән берсенең исеме менә шушындый әле ябышыда булып танылган кеше, һәм әлбәттә журналистика өлкәсендә зур хезмәтләр калдырган кеше. Ләкин менә бу 37 елларда инде күрәсең инде онытылып бетмәгән Сталиннар азрак милли кеше итеп күргәннәр Исхак Казаковны дошманрак итеп күргәннәр, күрәсең, аны репрессиягә ләнә инде. Ул репрессиягә әлегә һәм 37 елда инде 1939 елда ул шул төрмәдә вафат була. Аның улы шулай ук билгеле шәхес, менә минем дә бер рәсеме бар. Менә мин бая күрсәттем Тукайның рәсемен, балачактагы рәсемен, менә шушы рәсемне шушы мин сөйләгән мәшһүр шәхеснең Исхак Казаковның улы Хаҗи Мурат Исхак улы Казаков ясаган менә бу рәсемдә ул менә бу күрсәткән бармак белән күрсәткән менә шушы рәсем. Бу тәтештә төшелгән фото. Моның бу ягында
аның белән төшкән ул вакытта Тәтешнең Рейнгольц редакторы Фарук Нафиев дигән журналист, безнең хөрмәтле журналист. Әле ул бүген дә исән, минем сөйләүләрем менә шушы Фарук абыйның язмаларына нигезләнеп сөйлим. Ул 83 яшендә менә безнең Мира журналына бик әтрәфле мәкалә китерде, язма җибәрде. Илемтә бүлекчәсе аша һәм без аны Алла белса алдагы саннарда безнең Мирасын алдагы саннарында бирербез дип уйлыйм. Менә шушындай шәхесләр, менә монда мин бер фотоны күрсәтергә оныткам, әлбәттә, менә монда инде ул шулай ук без мин сөйләгән менә Исхак Казаков рәсеме сурәтләнгән, ул менә монда алда бу якта утыра, ә менә монда аның хатыны Нәфисә сурәтләнгән. Тагын әйтергә теләгәнем, бу Исхак Казаков дигәндә нишләп аның фамилиясе Казаков дигән сорау туарга мөмкин, аның фаразлары билгеле, менә ул шулай Фарук абый язмасында да әйтелеп үтә, Пугачев юк вакытында аның гаскәрен бастырырга Мәскәүдән, Петербургтан, Мәскәүдән дип әйтик инде килә Михелсен дигән генерал үзенең атлы казаклары белән, менә шул атлы казаклар арасында бер татарча белгән казак була, шул әлбәттә инде Михелсен Пугачев ягын тармар итеп китә, әсирләр алып китә, шул вакытта бер казак солдат дип әйтик инде, шушы татар авылында, Казан янындагы тирәсендәге бер авылда була бу вакыйга, шунда качып кала, әскәрдәннән аерылып инде һәм шушында исемен алыштырып, динен алыштырып, шушы авылда яшәп кала, шушы авылда өйләнә, үзенә татарча исем ала һәм әлбәттә фамилиясен инде казак дигән сүздән ясап, Казаков дигән фамилия алып китә. Менә исем шуннан килә. Аннан инде алар күпмедер яшәгәч ул Казан тирәсендә ул Казанга күчәк ул нәселнең вәкилләре Казанга килеп алар әле мәчетләр салдыралар. Анда безнең Казанда бер мәчетне салдыруда Казаковларның өлеше зур. Тагын ниндидер безнең динебезгә, ислам динебезгә мөнәсәбәтле башка файдалы һәм кирәкле эшләрдә эшлиләр. Менә шушындый шәхесебезнең бер шәхесебез безнең Татарстанның менә 100 еллыгы якынлашып килгәннәрдә мин шуны искә алам. Мин төп сәбәбе дә шулдыр. Бундый шәхесне онытмаска кирәк. Бәлки ул шәхеснең Тәтештә мә, анда Казанда мә, аңа бәйле һәйкәлләр дә булырга тиеш, бюстлар, һәйкәлләр дә булырга тиеш дип саныйм. Урам исемнәре дә булырга тиеш. Мәктәпләргә дә исемнәр билгә тиеш. Бик зур шәхесләребезнең берсе. Безгә мондай мәшһүрләребезне онытмаска иде.